Исәнмесез, эфирда яңалыклар тапшыруы, студияда Роза Хабибуллина, алға бітіп темалар турында. Чоллыда президент микрорайоны барлыкка килергә мөмкин. 63-нче комплекста бюджет өлкәсендә эшләүчеләр өчен 17 күпкатлы йорт төзелә. Мораль зыян китергән өчен 1000 евро 4207 йорты янында төзелгән кибет аркасында бәхәсләр һаман да туктамый. Чоллы пенсионерларын Скандинавия йөрүенә өйрәтәләр. Җиңү паркында мастер-класс узды. Турак фонды вәкилләре Чоллыда социаль ипотека программасы буенча төзелүче объектлар белән танышты. 63-нче микрорайонда 17 күпкатлы йорт төзелә. Аларның икесе 2нче елда куллануга тапшырылачак. Бүген яңа микрорайонда 13-нче һәм 15-нче йортларны төзиләр, нигез ташларын җәяләр. Тиздән тагын 3 яңа йортны төзи башлыйлар. Уже приступили еще к началу работ по двум домам. Это дом 6312, сейчас готовим котлован для забивки свай, и дом 6311. То же самое. Все основные работы, которые и являются подготовительным периодом, мы уже выполнили. Турак комплекса социаль объектларда булачак. Проект буенча мәктәп, 3 балалар бакчасы, дәвалау учреждениесе каралган. Шартлар уңайлы булачак дип белгечләр. Шуңа микрорайонга исемне дә президент микрорайоны дип кушарга тәкъдим итәләр. И чтобы здесь было людям жить уютно, удобно и хорошо. И вот такое предложение будущим жильцам надо как-то обратиться, чтобы они с этой идеей вышли в администрацию и назвать это, и сделать ее действительно настоящим президентским. Жилой микрорайон сегодня обеспечен проектной документацией на инженерные коммуникации, это водоснабжение, канализация, тепло и так далее. Әлеге район өчен актуаль булган коллектор проблемасын җәй көне хәл итәргә тиешләр. Яңа микрорайонда 3500 гаилә яшәр дип көтелә. Гомумән программа эшли башлаганнан бирле Чаллыда 6500 гаилә торак алды. Быел социаль ипотека программасы буенча төзелгән Мәләкәс аръягындагы 2 йортны ел башында тапшырдылар. Яңа елга кадәр Сидоровка бистәсенең Гвардейский урамында урнашкан тагын 2 йортны куллануга тапшырачаклар. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яңа елдан Чоллыда тагын 14 дәвалау учреждениесендә ремонт эшләре уздырылачак. Алар арасында республика диспансерының 5-нче филиалы һәм 7-нче хатын-кызлар консультациясе. 3-нче, 6-нче, 7-нче сырхаханәләрдә төзекләндерүне быел ук башларга исәплиләр. Бүген капиталь ремонт 8-нче поликлиникада һәм 6-нче балалар сырхаханәсендә бара. 2017 елда шәһәрнең 15 медицина учреждениесе бинасын төзекләндерүгә республика бюджетыннан 1,5 миллиард сум акча бүленгән иде. Ремонт вакытында барлык электр, су белән тәэмин һәм җылылык бирү җайламалары алмаштырыла. Татарстанда йорт хайваннарына да ашыгыч ярдәм машинасы киләчәк. Яңа елда республика ветеринария хезмәте 48 мобиль ветеринария пунктына ия булачак. Алар стационар участок ветеринария пунктлары булмаган авылларда йорт хайваннарына хезмәт күрсәтәчәк. Күчмә ветеринария пунктлары тиздән кайтып җитәргә тиеш. Алар тагылмалы УАЗ-Буханка автомобильләре булачак. Мобиль бригадалар үзәктән еракта урнашкан зур булмаган торак пунктларга хезмәт күрсәтәчәк. Республиканың барлык муниципаль районнарына, республика ветеринария станциясына, шулай Казан, Чаллы, Түбән-Кама шәһәрләре ветеринария берләшмәләренә шундый 48 автомобиль озатылачак. Тиешле җиһазлар урнаштырылган бер мобиль пунктның бәясе 2 миллион сум тирәсе тәшкил итә. Россиянең юстиция министрлыгы 3 шәһәрдәшебезгә һәрберсенә 1000 евро түләгән. 42-нче комплекста яшәүчеләр кеше хукуклары буенча Европа судына мөрәҗәгать иткән. Җавап һәм компенсация 8 елдан соң гына килгән. Шәһәрдәшләр 42-07 йорты янында законсыз төзелгән кибеткә зарланган. Объектны сүтүләрен сораган. 42-нче комплексның җирле үзидарә советы рәисе беренче тапкыр шәһәр прокуратурасына 2006 елда мөрәҗәгать итә. Кибеткә каршы булган шәһәрдәшләрдән 100-дән артык имза җыя, әмма кибет әле бүген дә эшли. Магазинов вокруг очень много, нормальных магазинов, а этот магазин только зло людям приносит. В запрещенное время продают спиртные напитки, спаивают молодежь. Эти алкаши, где покупают, уже пьют. То есть детская площадка прямо рядом, на ней они гадят, извините за выражение. Поэтому людям она сейчас, уже драки сколько раз было, из-за того, что молодежь спаивают. Прокуратура шәһәрдәшләрнең мәнфәгатьләрен яклап 5 судта җиңә. Әмма 2008 елда республиканың югары суда барлык карарларны да кире кага. Шуннан соң Александр Афанасьев кеше хукуклары буенча Европа судына мөрәҗәгать итә.
8 yıl küttürüp cevap bıyıl kızın kile. Россия Федерациясы қағида бұзылу ұшырағын таный, шақырдашларға компенсация түлі, һәм дустена келішу түзерге кеңеш ите. Әмә дуслык турында әліге сүзде юк Александр Афанасьев янәдән прокуратураға мөрәҗәгать иткән. Кибет хуҗасы исә җир минем милкем дәди. Европа суды карары белән таныш түгел. Кибет биредә яшәүчеләргә кирәк, шуңа да аны сүтү турында уйламадым дәди. Әмә суд карарын үтәргә һәрвакыт әзер булуын аңлатты. Мы пока ждем своей очереди, чтобы достоверно какую-то информацию, что нам ничего не известно, мы пока ничего не знаем. То, что со стороны говорят, мы же не можем верить кому-то. Если будет судебное решение, мы с удовольствием исполним это решение. Мы законопослушные. Эшмәкер кибет балалар мәйданчыгына камаша уламыйды. Өстәвенә аны төзекләндерүдә кибеттә үзелешен кертте ди. Шул арада җирле үзидарә рәисе чираттагы суд утырышын көтә. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шылы пенсионерларын Скандинавия йөрүенә өйрәтәләр. Шәһәрдә белем бирү курслары башланды. Бүген мастер-класс Җиңү паркында узды. Пятки на носок и руки. Пятки на носок и руки. Мастер-класска килүчеләр саны шулай ук күп булыр дип көтмәдек ди оештыручылар. Пенсионерлар исә әзерләнгән, җылы киенгәннәр үзләре белән таяклар да алып килгән. Мин авариядән соң бик каты ширләдем. Йөргәндә исерек кеше кебек чайкалып йөридем. Скандинавский палка белән йөри башлагач, минем йөрүләр рәтләнде. Мин хәттигез мотор йөрим. Скандинавия йөрү белән шөгыльләнүчеләрдә мускулларның 90% эшли, йөрәк кан тамырлары эше җайлана, артык калориялар яна, арка мускуллары ныгый. Первый раз вышел. Подарили вот год тому назад на день рождения подарили, но пока еще не приступал. Вот пришел, чтобы узнать, как правильно начать и как помочь самому себе. Мондый очрашуларны айына берничә тапкыр оештырырга телиләр. Киләсе мастер-класслар яр буе һәм Комсомол паркларында узачак. Вы видите сами, какое пришло большое количество пенсионеров. Это результат нашего обучения в университете третьего возраста компьютерной грамотности. Почти все объявления были посланы по электронной почте. Пенсионерлар союзы таякларны прокатка да тапшырырга әзер. Хәзер алар бу проектка хәйриячеләр эзли. Гүзәл Шихапова, Ксения Антонова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Татарстанда һава шартларының бозылуы көтелә. Гидрометеорология һәм әйләнә-тирә мөхитне күзәтү идарәсе мәгълүматларына караганда, 10 ноябрьдә төнлә һәм көндез урыны белән туман көтелә. Бу хакта Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсе матбугат хезмәте хәбәр итә. 9 ноябрьдә 22 сәгатьтән 10 ноябрьдә 18 сәгатькә кадәр һава шартларының бозылуы көтелә. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы кисәткәнчә, туман юл хәрәкәтендә катнашучыларның барысы өчен дә куркыныч. Туман вакытында машинада хәрәкәт иткәндә аеруча сак булырга кирәк. Әлеге шартларда юл транспорт хәрәкәтләренең күпчелеге алда хәрәкәт иткән транспорт чарасы белән килеп чыга. Гадәти дистанцияны арттырырга һәм тизлекне киметергә кирәк. Кисәк тормозга басмагыз, тизлекне акрын гына киметегез. Бүгенге менә юлларда сак булыгыз, сау булыгыз. Только 12 ноября с 9 до 16 часов в ДК КамАЗ «День ипотеки». Уникальный проект «Растущий дом». Как снизить платеж по кредиту. Как студенту жить в собственной квартире. Финский взгляд на соединение старой и новой части города. Квартиры, дома, офисы и стоянки от челнинских и казанских застройщиков. Невероятно, но факт. Зрачок расширяется на 50%, когда мы видим что-то приятное. Это что, например? Подарки.Центр. Стиральная машина за 561 рубль в месяц и подарок на выбор. Корпорация «Центр». Все как для своих. Действительно приятно. В магазине «Зима» новое поступление дубленок, норковых и мутоновых шуб и скидки от 10 до 50%. «Зима», ТЦ Палитра, 3-й этаж. 20 ноября классический русский балет Москвы в Набережных Челнах. «Лебединое озеро» на подмостках Дворца культуры КамАЗ.